сөйләсем килә. Укучылар, biz хәзер сезнең белән әлеге өзекне шылбырлап сөйләшәбез. Яхшымы? Әйдәле, Камил, сүзе сәлем. Мөхәммәд безнең 6-нчы Б сыйныфта укый. Без аны Кәтүк дип Кәтүк Мөхәммәд дип атыйбыз. Ул сессиягә бармас, чөнки аның куллары яклары нечкә бармаклары нәни. Рәхмәт, Камил. Амилә дәвам итә. Bu дисәң, bu кыш дисәң, кыш юганда. Тәнәфес вакытында аны бөтен кеше кыерсыта, карлар ыргыталар. Ул аңа бер дә үпкәләнеп, көлеп кенә йөри. Мин дәгән аны бармак белән этеп җибәрә алам. Ул һаман дәресләрдә иң беренче кулын күтәрә. Шуңа кулымыздан сәлам. Ул чаңда яхшы шуа, ләкин аны узып китә ала. Мине кебек тимердә суза алмый. Бокска да йөри алмый. Бокска да йөри алмый. Рәхмәт, Ильяс. Ул безгә көн саен албара чаңда әбрәнә. Синең текстыңда бармы ул? Нәрсә дип төгәлләргә тиешбез, укучылар, безнең үзегебезне? Нәрсә дип төгәлләргә тиешбез? Дәрес саен кул күтәреп утыра, шуңа без Әйе, дәрес саен кул күтәреп утыра, шуңа күрә без аны бик яратып бетермибез ди. Яхшы укучылар, рәхмәт. Икенче төркемнең үзегенә игътибар итегез. Сезнең үзектә нәрсә турында сүз бар икән? Әйдәгез, синәмишез. Мәхмүд абый безнең 6-нчы Б классын сыйныфын хезмәт дәресенә өйрәтә. Ул безгә чүкеч ясарга кушты. Безнең сәяси буласыбызга. Шуңа күрә абыйныкы кебек йодрык кирәк. Рәхмәт. Әдилә. Мәхмүд абыйның кебек марлан йодрык мускулы белән кирәк. Мәхмүд абый әйтә, чүкеч ясаган диеп һәм Безнең барыбызга чүкечләр килеп чыга. Мәхмүднеке килеп чыга. Рәдиф әйтә. Мәхмүднеке чүкеч урынына кадак булып чыга. Һәм ул кадакны абыйга бирә. Абый аны күренә торган җиргә куя. Һәм кышкы каникулларда абый безне чаңгы базасына чакырды. Чаңгы базасына алып бара. Чаңгы базасына алып бара да безне чаңгы шуырга өйрәтә. Рәхмәт, Рәзиф төгәлләп куя. Бу үзенә